Гафуры. Афәрин. Кайсы шигырь синең иң яратканы? Шаян пыси. Шәп. Сез беләсезме? Абдулла Тукайга быел 135 ел тулыр иде. Абдулла Тукай кыска гына гомере эчендә искиткеч шигырьләр язып калдырырга өлгергән. Безгә нәрсә язган? Тукай бабай балаларны бик яраткан. Ул балалар өчен 150дән артык шигырь язган. Чыннан да, балалар өчен табигатькә багышланган шигырьләре аның бихисап. Менә тыңлап китик әле. Күптән түгел безнең тәрәзә капкашын, ия итте минем сөйгән карлыгашым. Ул көн буе ağzы белән башы ташый, башы белән матур итеп рия ясый. Күп эшләде иренмичә бара-бара, шигырьде ул матур балаларда. Ашыксалар карлыгашның балалары, чебенчеки тотып кайта аналары. Карлыгашым ямсыз сызык кара төнда, катты йоклый оясында алмый дөнда. Бер канатының астына тыга башын, уянмый ул бөтен кеше табышлансын. Күкрәсен ялтыр килсен яшен, төн буена нинди каты җил исмәсен. Ни булса да бары да бер аның өчен, уянмый ул селкетми да барын өчен. Алюки, балюки, алюки, балюки, алюки, балюки, алюки, балюки. Ашлыклар үсте, башаклар пеште, кояш пешерә, тиргә төшерә, халык ашыга, китә басуга, урагын ура. Бу кайчак була ул? Жәй. Дөрес. Киләсе табышмак. Боз һәм кар эреде, сулар йөгерде, йыглап елгалар, яшьләр түгелде. Көннәр озая, төннәр кыскара. Бу кайсы вакыт? Әйтеп кара. Яз. Әйе, дөрес. Димәк, соңгы табышмак әйтәм сиңа. Һәр җир карланган, сулар бозланган, уйный кар буран. Бу кайчак була? Кыш. Әйе, дөрес. Шуннан да Абдулла Тукай балалар шигырьләре белән беррәттән шулай ук табышмаклар язган. Һәм менә бу табышмаклар Абдулла Тукай язган. Әйдәгез әле үрдәләп кыш турында бер җыр тыңлап китик әле. Татар шагыйрьләре, язучылары казах поэзиясын инде узган гасырда укырга, чагыштырырга яратканнар. Шулай күренекле татар башкорт шагыйре Шаязада Бабич үзенең
истәлекләрендә бөек казах шагыйре Абай Кунанбаевның шигырьләрен яратып укуу турында язган. Тукай белән дә чагыштырган. Әдипләрнең лирикасы, тематика, пафос, мәгърифәтчелек идеялары ягыннан охшаш. Бер яктан алар тирән мәгънәдә милли шагыйрьләр. Үзләренең әсәрләрендә иҗтимагый проблемаларны, наданлык, мәгърифәтчелеккә омтылу, мәгърифәтле халыклардан артта калу һәм башкалар күтәрә. Шулай ук аларны башка милләт, рус, Европа, шәрык әдәбиятларына ачык булу берләштерә. Шигыре Лермонтов вә Пушкин, олуг саф диңгез ул. Хәзрәтле Пушкин вә Лермонтов, Тукай, 3 йолдыз ул. Тукай рус әдипләренең иҗатлары белән бик кызыксынган. Шулай ук ул тәрҗемәләр белән дә шөгыльләнә. Мәсәлән, мәсәлче Дмитриевтан алып Максим Горькийга кадәр. Тукайның тәрҗемәләре дә үзенчәлекле. Ул башка шәхесләрнең әсәрләренә таянып, ияреп, үзенең художество төсмерләре белән баетып язылган. Тукайча фикерләү көчле булган. Пушкин белән Лермонтов аның иң зур хөрмәт иткән шагыйрьләре, остазлары булдылар. Пушкин илә Лермонтовтан үрнәк алам, әкрен-әкрен югарыга үрләп барам дип язган ул сыңгана. 1907 елгы вәгазь шигыре Лермонтовның «Опасение» әсәреннән файдаланып иҗат ителгән. Тыңлап китик. Oh
татарлары бергә туган теленә җырлый моңланып. Тукай яши, Тукай ул мәңгегә, йолдыз булып янар нурланып. Шулай итеп, улым, без милләтебезнең бөек шәхесләре турында белергә, аны киләчәк буыннарга сакларга, тапшырырга тиешбез. Әнә Рамазан айы. Онытканбыз икән. Хөрмәтле дуслар, сезне Рамазан айы белән котлыйбыз, мөбарәк булсын. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын.